Qozanның Тотар бистесінде орнашқан Иске Тош мәчет иң бұрынғы ғибадәтханәләрнең берсе. Тарихчылар аны 1552 елда Qozanны Иван Грозный гаскәрләреннән саклаган солдатларның кабере өстендә төзелгән дип фаразлый. 1780 елларда шушы урында мәчет салырга рөхсәт алалар. Татарлар, мөселманнар шушында безнең бабаларыбызга, шаһидләргә дуа кылырбыз дип. Һәм инде 1802 елда менә шушы без басып торган Иске Тош мәчетенә Таш мәчеткә нигез салына. Менә инде бүгенге көндә 200 елдан артык шушы мәчет басып тора. Ни өчен ул Иске Тош Таш мәчет булганга күрә түгел, ә менә шушы әле мәчетләр салынганчы зур таш валун торганга күрә шушы мәчеткә Таш мәчет, ягъни Иске Тош мәчет дип исем кушалар. Бу вакыйгаларның шаһиты булып, биредә таш әле дә саклана. Икенче версия да бар. Аның нигезендә Пугачев күтәрелешендә катнашучылар күмелгән. Бу мәчет шуның белән дә данлыклы. Монда безнең Фатих Әмирханның әтисе, Фатих Әмирханның дәвәтиләре имам булып торалар. 19 гасыр башыннан 1921 елга кадәр борынгы һәм мәшһүр Әмирханов династиясе вәкилләре мәхәлләнең рухи остазлары булганнар. Ягъни бөек татар язучысының әтисе һәм бабасы Иске Тош имамнары булган. Шулай ук билгеле Әмирхания мәдрәсәсендә Гаяз Исхакый укыткан, мәчеттә эшләгән. Һәм менә иң соңгы Иманкуловлар 1930 елларда репрессиялангач мәчет ябыла. Һәм менә ул инде сугыш елларында монда гаскәрләр тора торган, солдатларның бер казармасы да була. Аңа кадәр бу склад була. 1994-95 елларда рәсми рәвештә бу бина инде дине нәзарәтенә кайта һәм монда инде дини эшләр башлана. Совет чорында Иске Тош мәчеттә сәнгать мәктәбе урнашкан була. Шуңа күрә мәчетнең үз йөзен кайтаруда зур эшләр башкарырга кирәк әле. Хәзер белгечләр реставрация проектын эшли.